Hayırlı kеш, siz Müslüm телевидениесін қарайсыз, район көлем оқиғалар білән сезне мен Римма Авзалова таныштырырмын бүгінгі шығарылыштан. Біз төзебіз матур яңаны, Müslümдә күп фатирлы йорт кулланылышка тапшырылды. Батырлыкка урын бар, Müslümлеләр ватан геройлары көнен билгеләп үтте. Бердәмлек белән көчлебез, махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм узатылды. Хәзерләргә һәм башка вакыйгалар хакында тулырак ел төгәлләнә. Гадәттә бу чорда башкарылган эшләргә йомгак ясала. Бүген колхоз урамындагы күп фатирлы йорт кулланылышка тапшырылды. Йортны тапшыру тантанасында Лилия Шәймиева катнашты. Элеккеге матур йола буенча иң беренче Расих хәзрәт Каюмов йортка дуга укыды. Изге теләкләр белән башланган чарада район башлыгы сүз алып, йортны сафка бастырган подрядчы оешма җитәкчесе Илшат Нуриәхмәтовка рәхмәт хаты тапшырды. Матур, бәхетле тормыш шушы йортта сезгә яшәргә насыйп булсын. Исән-сау баларны үстереп, киләчәктә дә шушы бу йортдан гына калмаска, икенче йортлар үзегезгә үйләр салып чыгарга, ул бит шулай бер бүлмәдән башлыйсың, аны 2 бүлмәле, аннан үй салып чыгасың. Колхоз урамы 20 йорт адресы буенча төзелгән 8 фатирлы йортның 4-се 1 бүлмәле, 4-се 2 бүлмәле фатирлар. Татарстан Республикасы Дәүләт торак фонды аркылы сафка баскан йорттан фатирлар ятим балаларга бирелде. Яңа ел алдыннан шундай зур бүләк ясаганнар бик зур рәхмәт. Бүтән шәһәрләрендә нәрсәле? Предлагать иткәннәре үземнең Müslümдән аласы килде. Башта снимать итеп тордык, апада тордык, снимать итеп тордык. 2 балам бар. Шул. Менә сеңелкәшем Алчәчәк. Мин аны инде опекунга алып үстердем. Аллага шөкер, квартиралы булды. Без 17 ел көттек инде моны. Аллага шөкер, рәхмәт бик зур. Күп фатирлы йортны Казанның Таткоммунжил сервис төзелеш оешмасы эшчеләре төзеде. 2 катлы йортта һәр нәрсә капиталь башкарылган. Электр линиялары, санузел, эчке эшләр, җылылык системасы белән апрель аенда кулларын чишкән иде төзүчеләр. Biz indi bek şiynəbiz, яңа елга indi 4 гаиләбез, яшь гаиләләр алар тагын да кыйммәтле. Алар инде үзләренең фатирларының хуҗалары булды, ачкычларын тапшырдык. Безнең инде бер генә теләк, гаиләләр матур, бәхетле гаиләләр булсын, балалар күп иттереп үстерсеннәр. Бу башы гына булсын. Матур иттереп, Аллаһ Тәгаланың кушканнарын үтәп тыйганнарыннан тыелып яшәргә насыйп әйләсен. Һәммә барчабызга да инде ислам динен куәтләп яшәргә насыйп итсен. Әмма дә ләкин инде аларга алдагы көннәрендә дә уңышларга ирешеп, матур иттереп яшәргә инде Аллаһ Тәгаланың рәхмәтендә булырга насыйп әйләсен. Йола буенча һәр фатирга иң беренче булып пси баласын кертеп җибәрделәр. 2018 елда башланган төзелеш төрле сәбәпләр аркасында тоткарланса да, фатирлы булучыларның бу көнне шатлыклары чиксез иде. Фатирлар иркен, якты, матур һәм сыйфатлы төзелеш материаллары кулланып төзелгән йорттан фатир ачкычлары алучыларга яңа ел алдыннан иң кадерле һәм көтелгән бүләк булды ул. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Müslüm телевидениесе. Кичә 4-нче чакырылыш Müslüm муниципаль район советының 30-нчы сессиясе узды. Сессияны район башлыгы орынбасары Азат Әхмәтҗанов алып барды. Сессияның көн тәртибенә 5 мәсьәлә кертелгән иде. Müslüm муниципаль районының 2024 ел һәм 2025-26 елларның планлау чорына бюджет турында төп мәсьәлә белән район советының төрле елларда кабул ителгән карарларына үзгәрешләр кертү турындагы мәсьәләләр дә каралды. Барлык мәсьәләләр буенча чыгышлар тыңланды һәм карарлар кабул ителде. Алга таба 9 декабрьдә Ватан геройлары көне билгеләп үтелде. Әлеге дата изге Георгий орденына нигез салыну белән бәйле. Ватан геройлары көне уңаеннан мизгел яшьләр үзәгендә тантаналы чара узды. Анда ватан пәрвәр райондашларыбыз катнашты. Чарадан Фарида Гайнетдинова репортажы. Ватан геройлары көне тарихы ерак вакыйгаларга барып тоташа. Нәкъ шушы көндә Екатерина II 1769 елда җиңүче изге Георгий Победоносец орденын раслый. Әлеге орден ватанны саклаганда кыюлык һәм батырлык үрнәкләре күрсәткән сугышчыларга бирелә торган була. Бүгенге чорда сугыш кырларында һәм тыныч тормышта кыюлык һәм батырлык үрнәкләре күрсәткән шәхесләребезне искә алу бигрәк тә мөһим. Хәрби хезмәт ветераннары һәр кайсына без бүген рәхмәт хисләрен җиткерәбез. Чөнки алар үзләрен аямыйча, батырларча илебез алдында торган бурычларын намус белән үтәп, ватанны саклап, намусларны тап төшермичә, гаиләсен, илебезне сакладылар.
Илебез бер кайчан да үз батырларын онытмый. Ватан геройларын искә алу чарасында да истәлек медальләре бирелде. Шик буе хезмәте ветераннарының Россия Советы беренче дәрәҗәдә шик буе хезмәте отличниклары Илдар Шәймиев һәм Илдар Хабибуллиннарга истәлек медальләрен Марина Бәдретдинова тапшырды. Райондашыбыз ветеран афганчы Рамил Резванов батырлар белән һәр вакыт горурланып яшәү кирәклеген искәртте. Барлык чыгышлардан соң чарада катнашучылар мәрхүм батырларыбызны 1 минутлык тынлык белән искә алдылар. Бүгенге үсеп килүче һәм киләчәк буыннарга кадәр батырларыбыз хакындагы истәлекләрне җиткерү, балаларыбызда һәм оныкларыбызда шушы сыйфатларны тәрбияләү бүгенге әби-бабайлар һәм әти-әниләрнең изге бурычы. Батырларыбыз истәлеген бер кайчан да онытмасак иде. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Гомумән, бу атна патриотик рухтагы чараларга бай булды. Районыбызда афганчылар яшәгән йортларга элмә такталар кую матур гадәткә әйләнде. Ватан геройлары көнендә дә афганчылар җыелып хәрби дусларын хөрмәтләде. Бу көнне локаль сугышларда катнашучыларның район иҗтимагый советы рәисе Данил Госманов яшәгән йортка элмә такта куелды. Тулар акылдагы репортажда. Элмә такта кую уңаеннан тантаналы чара мизгел яшьләр үзәгендә башланып китте. Бирегә батыр якташыбызның Мөслимдәге хезмәттәшләре, күрше-тирә район һәм шәһәрләрдә яшәүче ветеран афганчылар һәм район җәмәгатьчелеге җыелган иде. Чараны район иҗтимагый рәисе Рушат Султанов һәм Туган якны өйрәнү музее хезмәткәре Равил Тимкин алып барды. Данил Усмановның биографиясы белән таныштыргач, сүз район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль-мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бәдретдиновага бирелде. Шарада чыгыш ясаучы хәрби хезмәт һәм Афган сугышы ветераны, запастагы майор Ренат Харразов һәм хезмәттәше элеккеге җитәкчесе Рәшит Гарипов та Данил Усманов хакында бары җылы сүзләр әйттеләр. Тукай районыннан килгән кунак Гиндукуш музее директоры Резида Якупова чарага буш кул белән килмәгән иде. Чараның героена рәхмәт сүзләрен җиткергәннән соң истәлек бүләкләрен дә тапшырды ул. Ул инде безнең чын дустыбыз. Безнең музей Гиндукуш хәрби дан музейының эшчәнлеген республикага күрсәтү өчен дә күп көч куйган кеше ул безнең музей хезмәткәре буларак та инде музей директоры буларак та мин Данилга рәхмәтлемен бу яктан да. Батыр якташыбыз, локаль сугыш ветераннарының район иҗтимагый советы рәисе Данил Госманов бүгенге көннең бик дулкынландыргыч булуы хакында әйтте. Әлбәттә, инде райондашларыбызга бик зур рәхмәт. Мине хөрмәт итеп килгәннәре өчен башына саулык, сәламәтлек телим. Дөньялары исән, имин булсын. Дөньяларыбыз тыныч булсын. Актаныштан дусты белән килгән Айнур Касымовның батырлар хакындагы җырын тыңлаганда, чарада катнашучыларның кайсы гына дулкынламый калгандыр. Залга җыелган барлык ветераннар хуш Гиндукуш җырын җырларга тизелгәч, барлык зал басып әлеге җырны тыңлады. Безнең яралылар ошылмай инде бу бездә очрашкач без наоборот яшәргән кебек булып китә. Менә бүген инде теге 20 яшьлек вакытларга кайткан кебек булып күңелләр шулайрак булып китә. Яшәрәбез. Без Данил белән бер көнне киттек армиягә. Киткәнбез инде без алай таныштык идек, бер көнне киткәнбез. Бергә бер вакытта Афганга барып киткәнбез, бергә кайтканбыз. Кайткач кырамында таныштык инде. 6 ел элек Данил абый мине эзләп табып, ул минем иптәшем белән сугышта чакта бергә госпитальдә яткан булганнар. Айгөл, әйдә сезнең йортыгызга Айдар исеменә элмә такта куйыйк дигән хәрәкәт башлады. Актаныш районында әле андый хәрәкәт юк иде. Беренчеләрдән булып минем иптәшемә Данил абый шушы тактаны куюны оештырды. Динар Усмановның бер туган инесе Данил да абыйсы белән ихлас горурлануын җиткерде. Барлык катнашучыларга абыйсын хөрмәт итеп килүләр өчен рәхмәт сүзләрен әйтте. Чараның икенче өлеше Мөслим авылының Днепров Рама 8нче йорт янында дәвам итте. Бердә Данил Усманов яшәгән йортның диварына эленгән тактаны ачу тантанасы узды. Бу көнне чарада катнашкан һәркем якташыбыз, җирлегебездә яшәүче Данил Усманов белән горурлану, янәшәбездә шундый батырлар булуына сөенү хисләре белән кайту юлына кузгалды. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.
Урусшуган ауылында да геройларны иске алдылар. Берде Советлар Союзы героя Петр Днепров һәм махсус хәрби операцияда халак булган Иван Шильнов истәлегенә мемориаль токта куелды. Истәлек токталары Петр Днепров исемендәге Урусшуган мәктәбендә урнаштырылды. Иван Шильнов истәлегенә токта ачу тантанасында безнең иҗат төркеме дә катнашты. Иванны авылдашлары игелекле, намуслы, үз сүзле һәм тырыш булып истә калды дип әйтә. Махсус хәрби операцияга чакыру килгәч тә икеләнеп тормаган Иван. Иван Шильнов погиб. И очень тяжелая трата для родственников, для нас, для отца Михаила Ивановича. И очень большая эта трата для нашей республики, для нашего района и для нашего села. Иван Шильнов 97 елда 9-нчы сыйныфны тәмамлый һәм укуын Мөсимдәге 94-нчы санлы һөнәри училищесында дәвам итә. Иван узган ел мобилизацияләнеп махсус хәрби операцияда катнаша. 2023 елның 9 маенда рядовой Иван Шильнов батырларча һәлак була. Әтисе өчен бердән-бер улын югалту кайгысының нинди дәрәҗәдә икәнен сүз белән генә дә аңлатып бетереп булмый. Относились между собой хорошо, общались. Я очень часто вспоминаю. Пока помню, в памяти еще вспоминаю. Райондашыбыз Россия Федерациясы президенты указы белән батырлык орденын белән бүләкләнде. Мөсим һәм Сорман районнары буенча хәрби комиссар Дажгын Гасанов район башлыгы белән берлектә Иван Шильновның улы Юрийга батырлык орденын тапшырды. Тормыш иптәше балаларның гына түгел, чорада катнашучыларның һәрберсенең күзендә яшь иде бу көнне. Жалко, конечно, но тем не менее погиб, защищая родину, своих детей. Помнить будем, дети тоже. Как говорится, пусть земля ему будет пухом. Тантаналы чарада туган җирне саклау, илнең чын патриотлары булуның мөһимлеге турында чыгышлар күп булды. Чара ахырында геройны 1 минутлык тынлык белән искә алып чәчәкләр салдылар. Лилия Шаймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Көптән түгел Лисичанск һәм Рубежный шәһәрләрендә яшәүчеләргә гуманитар ярдәм узатылды. Бу атнада мөслимләр тагын бер шундый ярдәм узатты. Розаль Минхаҗев җитәкчелегендә бер төркем райондашларыбыз махсус хәрби операциядә катнашучыларга күчтәнәчләр илтергә китте. Теманы Фәридә Гайнетдинова дәвам итә. Көннең үзәкләргә үтеп керерлек суык булуына карамастан, район мәдәният йорты янындагы мәйданга байтак райондашыбыз килгән иде. Шулай булмый мөмкин дә түгелдер. Чөнки махсус хәрби операциядагы егетләребезгә райондашларыбыз көче белән җыелган ярдәмне озаттык бу көнне. Җегетләргә мөслимнәрнең кайнар йөрәктән чыккан сәламнарын җиткерәсен дип ышанам. Шуңа күрә без бергә булганда без бик зур көч. Бик зур рәхмәтле. Исән-сау йөреп кайтасыз, Розаль. Безне оештырган өчен, безне менә шулай берләштергән өчен сиңа бик зур рәхмәт. Ирак сәфәргә чыгучыларга хәерле юллар теләп дуга да укылды. Илем тавылы Әсгат мәчете имам хатибы Расих хәзрәт Каюмов изге сәфәргә баручыларга исән-сау әйләнеп кайтуларын теләде. Егетләребезгә ярдәм җыюда булышкан барлык мөслимләргә Розаль Минхаҗев рәхмәтләрен җиткерде. Улым, сез барып җиткәнче бу сугышлар бетсә иде диде. Һәм безнең өмет biz barıp җиткәнче шушы афәтләр бетсен, һәм шушы форыга тиеп, шушы машиналарга тиеп, үзебезнең мөслим егетләрен алып кайтырга насыйп итсен. Ирак юлга чыгышларны озатырга хәрби зонадагы егетләрнең әниләре, гаиләләре һәм якыннары да килгән иде. Барысына да кем нинди милләт булуына карамастан, койзлардан киткән булуларына карамастан, исән-сау сәламәт булып, 4 саннары тигәл булып, барлык әһелләре сәламәт булып, бәхетләре, тауфиклары, ризыклары белән, хәерле бәхетле озын гомерләре белән әйләнеп кайтуларны телим. Гаиләләренә барысында киткән кешеләрнең Раббым. Барлык мөслимләр дә бердән булып җыйган ярдәм тиелгән машиналар юлга кузгалды. Мөслимләр ярдәм илтүче егетләргә хәерле сәфәрләр теләп озатып калды. Исән-сау йөрегез диделәр алар бер тавыштан. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. 12 декабрьдә Россия Федерациясы Конституциясы көне билгеләп үтелде. Конституция 30 ел элек 1993 елның 12 декабрендә кабул ителгән. Әлеге дата уңаеннан мәктәпләрдә дә тәрбия сәгатьләре үтте. Гаплы Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә узган чарада Гөлназ Җәлилова катнашты. Конституция дәүләтнең төп законы, Россиянең бөтен хокукый системасының нигезе. Илебез шушы закон нигезендә яши. Аны кабул итүгә быел 30 ел тулды. Әлеге вакыйга уңаеннан район башлыгы Альберт Хуҗин Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә укучылар белән очрашты. Ул вакытта кабул ителгән конституция, ул кешенең, безнең Россия халкының тормышына бик тыгыз бәйләнгән һәм ул дөрес кабул ителгән.
Чөнки безнең бүген білім ала алабыз. Инде кайсы тармакка гына карама, білім, здравоохранение, эш буенча эш тәэмин ителәр һәм башкалар алар барса да кулланыла. Бик матур яшибез, Аллага шөкер. Ул яшәүебезнең төбе менә шул конституциядә ясалган. Мектепте узган чаралар укучыларның гражданлык позициясын билгеләүдә мөһим роль үти. Мәктәпнең 10нчы сыйныф җитәкчесе җәмгыять белеме һәм тарих фәннәрен укыта. Ватанпәрвәрлек тәрбияләү укыту тәрбия процессында төп урынны алып тора. Шушы бәйрәм көнендә без 10нчы сыйныф укучылары белән тәрбия дәресе үткәрдек. Һәм тормыштан алынган мисаллар белән үзебезнең хукукларыбызны, бурычларыбызны тагын бер кат барладык. Һәм шушы хукук бурычларны белү безнең өчен бик мөһим икәнен аңладык. Без Конституцияны 9нчы класстан бирле җәмгыять дәресләрендә үтәбез. Без үзебезнең бурычларыбызны һәм хукукларыбызны белеп үсәбез. Дөньяда тотрыксызлык арткан, деструктив идеологияләр һәм хәрәкәтләр таралу янаган чорда ныклык һәм берләшү аеруча әһәмиятле. Илебезнең төп законы әлеге мөһим эшнең нигезе. Законны һәм бер-беребезнең хокукларын хөрмәт итеп яшик. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Районда яңа ел бәйрәменә әзерлек бара. Бу көннәрдә район үзәгендә чыршы куялар, көннәр салкын булу сәбәпле эш тукталып торды. Шулай да каркас әзер, аны чыршы ботаклары белән бизәү бара. Шул хакта тулырак халдыгы сюжетта. Яңа елны һәркем көтеп ала. Декабрьгә аяк баскач, елда шушы чорда Мөслим үзәгенә чыршы куела. Икенче ел рәттән үзәк чыршы Мөслим йөрәге скверында урнаштырыла. Менә шулай елда яңа елга чыршы куяз матур итеп, балалар уйнасын, уллар ял итсеннәр. Менә шул инде. Күңел үтсен, яңа елда барыгы да яңа уңышлар, яңа теләкләр теләп калабыз киләсе елга. Мөслим йөрәге скверында балкып торачак чыршының тимер конструкциясын районның төзекләндерү һәм яшелләндерү унитар предприятиесе егетләре урнаштырып, ылыслар белән бизәде. Узган елдагы кебек быел да чыршыны табигый ылыслар бизәп тора. Шул ел сайын шул елканы куябыз. Хәзер инде ул гирлянданың ярылгәч матур булачак. Көтеп алабыз, особенно бала-чагалар инде бүләкләргә, күчтәнәчләргә шул ел көтүбенә хатлар язалар. Шунда очрашырга ясын. Барыбызга да 31 көнне кич елка каршында. Шул. Балачакның иң матур бәйрәме булып истә калган яңа ел быел да балаларга матур мизгелләр, якты истәлекләр алып килсен иде. Чыршы тирәли әйлән-бәйлән уйнау, мөгъҗизалар көтеп алган һәркемгә бәрәкәтле еллар насыйп булсын. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Яшьләр авылда калмый дисәләр дә, туган җиренә хезмәт итүчеләр аз түгел. Мөслимдә гомер итүче Гөлназ һәм Инзил Талиповлар гаиләсе шуларның берсе. Гөлназ белән Инзил икесе дә укытучылар, икесе дә балаларга белем һәм тәрбия бирә. Туган җиребезнең патриотлары турында алдагы сюжетта. Гөлназ Мөслим кызы Мөслим урта мәктәбен тәмамлагач, укуын Йорчоллы шәһәренең сәнгать училищесында, соңрак Йорчоллы дәүләт педагогия университетында дәвам итә. Хезмәт баскычын ул 2007 елда Мөслим балалар сәнгать мәктәбендә рәсем укытучысы буларак башлый. Рәсемне ясарга кичкенәдән бик яратам. Әнием кичкенә чакта эшеннән плакатлар ясарга алып кайта иде. Һәм мин аны күреп үстем. Булыша идем үземдә. Әни минем ясаганны, яратканны күреп, рәсем түгәрәгенә бирде. Анда 6 ел шөгыльләндем. Гөлназны сайлаган һөнәренең остасы диләр. Күп кенә укучылары рәсем сәнгате юнәлешендә укуларын алга таба да югары уку йортларында дәвам иткәннәр. Гөлназ ул мәктәбебездә рәсем сәнгате бүлеге укытучысы. Аны укучылар бик нык яраталар. Һәм инде ул безнең фантазия төркемендә алып бара. Анда безнең 3 яшьтән алып балалар йөриләр. Мәктәбебездә шушындай укытучылар укыту белән горурланам. Ул һәр вакыт яңалыкка омтыла, яңа технологиялар, яңа методикалар кулланып дәресләрен алып бара. Градташ техникасы белән кышкы пейзаж ясау, кыры ысул белән йон әвәләү дигән темага үткәрелгән ачык дәресләре аеруча күңелле килеп чыганның. Рәсем ясарга яратмаган, кулына бер мәртәбәдә буяу, пластилин төсле кагаз тотып карамаган бала юктыр ул. Һәр бала үзе рәссам. Biz инде академический рисунокка өйрәтәбез, русча әйткәндә, инде дөрес күрергә өйрәтәбез. Дөрес эшләргә өйрәтәбез. Һәм менә бала бит рәсемне ясый, төрлечә ясый ул, үзенең фантазиясына нигезләнеп ясый. Без инде менә шунлыкта ничек бар, җайлы алымнар белән өйрәтәбез ясарга. Гөлназ минем укучым, алар Алина Исмагилова белән бик тырыш кызлар ия.
Алина Исмаиловна Санкт-Петербургта дизайнер болып эшләй. Гөлназ инде безнең сәнгать мәктәбенә кайтты. Безнең белән бергә коллективта эшлибез. Гөлназыбыз сәләтле. Ул bütün идеяларны да яңартып тора, нинди генә эшкә тотынса да әйбәтләп эшли. Тормыш иптәше Инзил белән матур гаилә корганнар. Бүген Талиповлар гаиләсендә 3 бала үсеп килә. Мәликә, Инсаф һәм Бану. Инзил Мөслим урта мәктәбендә физик тәрбия укытучысы. Шоян телле, юмор ярата торган ир-егет гаиләсендә алтын баганага тиң әти дә, төпле ышанычлы гаилә башлыгы да. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгінгі шулар мен Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Алда сезне бүләккә җыр тапшыру көтә. Исән-имин булыгыз.